бала йокысы. Ак мамык мендәрнең эченә күмелеп, ул йоклый төсенә сокланып үләрлек, күкрәген тутырып, еш иркен сулаудан ал бәрхет ирене аз гына суланган, битләре, пар алма, миләүшә керфеге, тир белән чыланган ефәк чәч бөртеге. Өстеннән ул тибеп очырган юрганын, өч бөртек кашын да җыерган булган ул. Бадьянмы, нәркисме, хуш исле кочагы, куенында, билгеле, иң сөйгән курчагы. Шылт иткән тавыш юк, бүлмәдә шундый тын, кешеләр сөйләшә үзара шыпыртын. Чү, акрын, идәнгә нык басып йөрмәгез, йокласын туйганчы, уята күрмәгез. Бүлмәдә өч чебен бар иде, аны да шәл белән кудылар өлкәннәр ягына. Күрегез, никадәр кадерле баланын йокысы да назлы күңеленә ананың. Муса Җәлил, Шакир белән Гали. Шакир белән Гали кырдан кайтып киләләр иде. Шакир эчтән бер уй уйлап, шашалап алга йөгерде. Ул чыкты да басмадан, такталарны тарттырып, Гали баскач егылсын дип куйды чак-чак эләктереп. Бик аз гына киткән иде, очрады бер эт аңа. Куркып кинәт кычкырды да, чапты кире басмага. Куркуыннан онытып, басмага килеп керде. Басма китте ычкынып, Шакир елгага чумды. Муса Җәлил кызы Ромашка. Иртәнге таң нурында уянды ромашкалар. Елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын, таң сипте өсләренә хуш исле саф чыкларын. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел монаеп утыра Ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, Син, сеңелкәй, ник үзгәрдең, ни эшләдең? Нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы. Атты дошманнарына, ул берүзе сугышты, 15 укчыга каршы, чыдамады тик танда, яраланды кул-башы. Аның батыр алканы кунды минем чукларга, минем кызыл күлмәгем бик ошаган Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугымда. Көн дә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.